Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Яңартылган студиядан сезне мин Алина Валиева сәламлим, исәнмесез? Комплексларсыз шәһәр Чаллы ТВ телеканалы үзенең яңаргуын төгәлләде. Безнең ишек алды матурлана. Шәһәрдә республика программасы кысаларында ишек алларда төзекләндерү эшләре яңартылды. Урам сәүдәсе сезоны башланды. Законсыз сатучыларга нәрсә яны һәм алар сата торган продуктлар куркынычмы? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 5 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 31 майга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21484 очрагы билгеле. Аларның 18490 терелгән, 44 узган тәүлектә. Чаллы ТВ яңа тормыш башлый. Бүген безнең телеканал беренче тапкыр тамашачыга яңаша тәкъдим ителә. Комплексларсыз шәһәр. Хәзер без нәкъ менә шундый принцип буенча эшлибез. Төп үзгәрешләрнең берсе ул яңа төсләр. Аны безнең тамашачыларыбыз нәкъ менә сез сайладыгыз. Без социаль челтәрләрдә тавыш бирүне игълан иттек һәм күбегез зәңгәр төскә өстенлек бирде. Хәзер безнең логотипта яңаша күренә. Эшне яхшырту өчен Чаллы ТВ хәбәрчеләре һәм операторлары федераль хезмәттәшләреннән Кама Бриз фестивалендә укулар да уздылар. 2001 елда Чаллы телевидениесе командасын үз алдына яңа максатлар куйды. Алар арасында каналның бренды һәм аның уникальлеге көчәүе, тамашачыларның кызыксынуы һәм уңайлыгы арту, канал контентының яңа кулланучыларның җәлеп итү, яңа конкурентлы өстенлекләрдә ия булу. Моннан тыш, тамашачыларның санын арттыру да бар. Нәкъ менә шушы бурычлар каналны чынлыкта җибәрү нигезенә салынган. Яңартылган бренд оперативлыкны, халыкчанлыкны һәм һәркем файдалана алу символлаштыра. Зур эш башкарылды. Барысы да сезнең өчен, кадерле тамашачыларыбыз. Исегезгә төшерәбез, сезнең һәрберегез безнең яңалыкларны тагын да кызыклы һәм мавыктыргыч итә ала. Әгәр сез нинди дә булса вакыйганың шаһиты булсагыз, фото һәм видеоязмаларыгыз булса, алар белән сез безнең белән уртаклаша аласыз. Материалларны 8939 311 31 31 телефоны буенча юлларга мөмкин. Сезнең хәбәрләрне без тәүлек әйләнәсе кабул итәбез. Шәһәрдә безнең ишегалды республика программасы кысаларында эшләр яңартылды. Исегезгә төшерәбез, ул Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән гамәлгә куелды. Төзүчеләр инде объектларда, алар 2020 елда тәмамларга өлгермәгән эшләрне башкара. 7 ишегалдында да яңарту эшләре башланды. Тулырак алдагы материалыбызда. Вперед и назад, да? Скажи. Рәдис Тахиров бригадасында 5 кеше. Эшчеләр көн сайын иртәдән кичкә кадәр эшлиләр. Бригадир сүзләренә караганда, объектны сыйфатлы итеп һәм намус белән башкарасы, иң мөһиме вакытка сыйшасы килә. Благоустройство у нас, поребрики ставим, тротуары делаем, песочница для детей. Сложностей особенно нет, уж мы привыкли сейчас, работаем. Порядок работы знаем. Парковка урыннары шәһәр халкы өчен актуаль тема. Машиналар күп, юллар тар. Әмма безнең ишегалды программасы старт алганнан соң бу хәл үзгәрә башлады. Мне нравится, все хорошо вроде как. Больше места стало. Больше парковочных мест, да. Вроде деревья не трогали, нормально все зелено. Машина будет, слава богу, где парковаться. И дорожки нам, пенсионерам. А уж как там дальше пойдет, посмотрим. Эш планы расланган инде, әмма шәһәрдәшләрнең өстәмә төзәтмәләр кертү мөмкинлеге бар. Это сети. Или, например, вот как вы сейчас видите, деревья. И у нас есть тротуары, которые кажутся жителям неровными. Они сделаны именно так, чтобы обойти корни деревьев, сохранить. В таких ситуациях изменения возможны. Но все остальные изменения сейчас, обсуждения, возможно, только в отношении проекта 2022 года. И мы их начнем в середине июля 2022. Тәкъдимнәр белән 8-939 302 20-20 кайнар элемтә телефоны буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Ишегалларын халык үзе дә яхшырта ала. Әйтик, куаклар утыртырга, чәчәк клумбалары булдырга, балалар өчен уен урыннары ясарга була. Шулай грантлар акчасына футбол яки баскетбол майданчыкларын төзекләндерергә мөмкин. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Урам сәүдәсе сезоны әле башландыгына, бу тема инде мэриядә узган киңәшмәләрдә төп мәсьәләләрнең берсе булып тора. Шәһәр башлыгы Наил Мәхдиев Эчке эшләр идарәсе һәм Роспотребнадзор хезмәткәрләренә үз эшчәнлеген законсыз алып баручы сатучыларны ачыкларга һәм җәзага тартырга кушты. Сатучыларны административ беркетмәләр куркытамы һәм алар сата торган продуктларның нәрсә белән куркыныч булуы турында тулырак киләсе материалда.
Мэрияда узган аппарат кеңешмәсендә санкцияләнмәгән сәүдә темасын шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев күтәрде. Ул шәһәр башлыгына чалларның дәгъваларын җиткерде һәм Роспотребнадзор белгечләре автоларькларның урнашу урынын билгеләде инде дип белдерде. Наил Мәгдиев җавап итеп, барлык органнарга проблеманы контрольдә алырга кушты. И начальник управления внутренних дел МВД, и вы, и руководитель исполкома собираетесь. Значит, есть и определенные места торговли. Чем торгуют сначала? С этого нужно начинать. Кто торгует, как торгует. У вас все есть полномочия для того, чтобы оперативно всю эту лавочку прикрыть. Таләпләргә ярашлы сертификат һәр сәүдә ноктасында нәкъ менә шундый документ булырга тиеш һәм сатып алучының беренче таләбе буенча сатучы аны күрсәтергә тиеш. Сертификат продуктның сыйфатын һәм аның куркынычсызлыгын раслый. Поликлиника тукталышындагы автоларькларда безгә мондый документны күрсәтмәделәр. Сатучы чын мәгънәсендә төшерү төркеменнән качты. А почему покупаю? Почему покупаете? Тут дешевле. Конечно, опасно. Почему? Ну, они же все равно обработаны чем-то. Не натурально, искусственно, на каких-то добавках выращено. Ну, возле дороги так-то не покупаем, а так уж бывает иногда. Ну, редко. Так уж стараемся нормально. Как делаете? Вот на таких точках или в магазинах? В магазинах, конечно. Юл буйларындагы азык-төлекнең куркыныч булуын белгечләр дә раслый. Табиблар сүзләренә караганда, урам тирәлеге саклау һәм ташу шартлары булмау, шулай ук чисталыкны саклау шартлары үтәлмәү ризыкларның сыйфатына тискәре йогынты ясый. Большинство инфекций именно могут передаваться контактным путем. Сальмонеллез, дизентерия, любая кишечная инфекция, стафилококк, стрептококк, синегнойная палочка и так далее, кишечная палочка, они могут передаваться через грязные руки, либо же все внешние факторы, которые есть на улице, также могут с пищей потом попасть в организм человека. Иң күңелсезе шунда агуланган яки авырган очракта кеше берәүгә дә дәгъва белдерә алмый. Кагыйдә буларак сәүдәгәрләр төләүне тере акча яки банк картасы аша кабул итә. Шул ук вакытта сатып алучыларга чек бирелми. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Шалода 16 июнь көне энергетик мәдәният сарайында Сабан той гүзәле конкурсының финалы узачак. Анда 16 яшьтән алып 26 яшькәчә 10 кыз катнашачак. Чараның шарты булып татар телен камил белү тора. Кызлары визит карточкасы һәм иҗади номер тәкъдим итәчәк. Җиңүче 19 июньдә узачак Сабан тойның төпе гүзәле булачак. Исегезгә төшереп узам, бәйге 1993 елдан бирле бара. Аның төпе максаты татар телен, йолаларны, гореф-гадәтләрне саклап калу һәм популярлаштыру. Мен сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз. Бүгенгә мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Школа Сахаджа-йоги приглашает на бесплатные занятия. Пробуждение духовной энергии кундалини, диагностика и балансирование своих энергетических центров, обучение медитации. Новый город 1222А.